Исәмісіз эфирда дүшәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибулина алға таба койбір темалар турында. Шоллыға эш визиты белән Татарстан Республикасы президенты килде. Рөстәм Миңнеханов 2018 елда шәһәрнең социаль-икътисади үсешенә йомгак һәм 2009 елга бурычлар буенча шәһәр советы утырышында катнашты. 10 yıllar davamında ишек алдында хуҗасыз машиналар тора, аларны беркем дә алып китми. 32-нче комплекста яшәүчеләр безнең кайнар элемтәгә шалтыратты. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Көн дәвамында фанфуриклар саталар. Шәһәрдә ялган спиртлы эчемлекләр сатучылары белән ничек көрәшәләр? Мәрьям Файрушина ачыклады. Бүген Чаллыга эш сәфәре белән Татарстан президенты килде. Рөстәм Миңнеханов КамАЗда булды, капиталь төзекләндерүдән соң автозавод полиция бүлеген карады. Президент шулай шәһәр советының йомгаклау сессиясендә катнашты. Әлеге чара шәһәр балалар һәм яшьләр иҗат сараенда үтте. КамАЗның 50 еллыгы һәм WorldSkills конкурсының дөнья этабы әлеге ике зур чарага бәйле рәвештә Рөстәм Миңнеханов 2019 елны Татарстанда эшче профессиялар елы дип билгеләү турында күрсәтмә бирде. Сессия алдыннан президент казанышлар күргәзмәсен карады, шәһәрдәшләрнең төрле тармакларга кагылышлы идеяләре белән танышты. Я надеюсь, что наш город, наш процветающий молодой город не ограничится только именно 3 театрами, а в будущем мы надеемся и ждем, у нас будет и театр музыкальной комедии, и музыкальной драмы, и театр оперы и балета. Январь ахырында Чаллының тасыр үстерелешле территория статусын алуына 3 ел тулды. Әлеге вакыт эчендә 45 предприятие резидент булды. Инвестициялар күләме 15 миллиард сумнан артып китте. Аларның 18-е инде үз эшләрен башлап җибәрде. Мы весной этого года еще будет как минимум запустить строительство 2 новых корпусов. Шәһәр мэрын депутатлар чыгышын тыңлаганнан соң Рөстәм Миңнеханов эшчәнлектә игътибарга аласы мәсьәләләргә тукталды. Кеше тормышын яхшырту төп бурычларның берсе булырга тиешлеген әйтте. Средний класс, он не появляется как-то, средний класс появляется там, где есть бизнес. Я считаю, что Челны всегда они отличались предприимчивостью. Даже когда у нас малый бизнес, никто ничего не знал, уже вы здесь были более продвинуты. Но сегодня мы этого не видим. Чаллы мэры Наил Мәхдиев 2019 елда халык тормышын яхшырту юнәлешендә эш дәвам итәчәген белдерде. Бу алданған өлешчеләр проблемасын хәл итү, парк һәм скверларны яңарту, юлларны төзекләндерү, социаль объектлар төзелеше һәм башкаларны үз эченә ала. Ләйсән Ханова, Константин Величко, яңалыклар. Ишек алдында ташландык машиналар алардан берничек тә котылып булмый. Инде 10 ел дефицит парковка урыннарын алып торалар. Шундый зор белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 32-нче микрорайонда яшәүче шәһәрдәшләребез шалтыратты. Алар янгын чыгу ихтималын да искәртә. 32-03 йорт ишек алдында моннан берничә ел элек ташландык машина янган булган инде. Шәһәрдәшләр белән Ләйсән Ханова очрашты. Асия Юнусовна 32-03 йортында инде озак еллар яши. Аның сүзләренә караганда, бу машиналар инде 10 еллап күз алдында. Җәүлеләргә йөрүгә комачаулыйлар, юлны чистартуда киртә булып торалар. Бу 10 ел күгәреп беткән, аның тәрәзәләре дә юк, ише дә юк. Бу дворникларга шуң хәтле мешает. Менә монда бит корны чистартырга, рәхәтләнеп булырга була, 2 машина урынны занимать итеп торалар. И так урын юк. Менә кичке вакытларда бу тротуарлар забиты була. Керек машина алырга инде, конечно, керек инде. Урын занимать корны алып булмый да тракторлар булса. Машинаның ишеге ябык түгел, аны һәркем ача ала. Биргә бала-чага кирип утырып төрле тәртипсезлек кылырга мөмкин. Шулай ук янгын куркынычы да юк түгел. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, бирдә берничә еллар элек хуҗасыз машина янган булган инде. 32-нче комплексның ТОС рәисе инде 2017 елдан бирле әлеге проблеманы хәл итәргә тырыша. Комиссиядә килгән актлар төзегәннәр, автомобиль хуҗаларын табып кисәтүләр ясаганнар. Тик мәсьәлә машиналарны куяр өчен җир участогы булмауга төртелеп калган. Шәһәрнең бу машиналарны алып куяды булса, апарып куяр өчен җир кирәк. Менә хәзер инде безнең шәһәребез җир выделять иткән. Җир выделять иткән. Менә шушы 2 машинага Комсомольский исполкомда мин акытка кул куеп кайттым. Хәзер постановление в завершающем стадии находится. Безгә Комсомол районында хәбәр итүләренчә 32-нче комплекстагы ташландык машиналарны ишек алдыннан якын арада чыгарачаклар. Аларны Чулман проспектында урнашкан Тулпар 1 автомобиль кую урынына илтергә тиешләр. Хәзерге вакытта Комсомол районы буенча шундый 5 заявка карала. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Күн дәвамында составында спирт булган әйберләр саталары, закон бозалары, шәһәрдәшләр монда иштәлектәге хәбәрләр белән безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына даими мөрәҗәгать итә. Фанфорикларны сату закон нигезендә тыелган булуга да карамастан, шәһәрдә алар белән сату итү очраклары шактый еш күзәтелә. Безнең иҗат төркеме берничә ноктага рейдка чыкты. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. 5906 адресы буенча урнашкан йортта эчемлекләр кибете эшли. Сатып алучылар арасында хәтта яшүсмерләр дә очрый диләр биредә яшәүчеләр. Өйдән ерак түгел 58-нче мәктәп. Өлкән класстагы укучылар кайтышлый кирип сыра эчкәннәре күренә. Мондый кибетләрне ябырга кирәк. Шәһәрдәшләр әлеге сату ноктасы турында шикаят белдерсәләр дә, биредән фанфуриклар сатылуы расланмады. Сам факт не знаю, не видел и не слышал. Он был здесь киоск, фанфурик. Его сейчас нет, убрали. А вот насчет этого я сказать ничего вам. Алкаши ходят, да. После так этого магазин? Да, вот этого, да, рано утром они 7:30 где-то ходят уже. А так не видел, сказать ничего не смогу. Одагы объект 52-13 йортындагы ашамлыклар кибете. Монда да безнең контроль сатып алу вакытында закон бозучырагы теркәлмәде. Шәһәр алкоголь инспекциясендә әлеге кибет хуҗасының сыраны тиешле вакыттан тыш сатуы өчен административ җаваплылыкка җәлеп ителгән булганын әйттеләр. Ел башыннан ялган спиртлы эчемлекләр сату буенча 2 нокта ачыкланган. У нас все-таки остаются злободневными такие торговые точки, как 4013 в Новом городе. Это точка, которая на протяжении уже многих лет реализует эту спиртосодержащую жидкость двойного назначения. Это торговые точки в поселке ГЭС, расположены в 8-м комплексе. Вот совсем недавно был выявлен такой факт в магазине «Добрый хмель». И вывески обычно на таких точках, как хозтовары. Әлеге сату нокталарының хуҗалары административ җаваплылыкка җәлеп ителгән. Фанфориклар сату очраклары турында Чаллы ТВ кайнар элемтә телефонына Дәүләт алкоголь инспекциясенең 71-26-36 я 71-47-22 номерына яки халык контроле сайтына хәбәр итәргә була. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Узган елларда гадәттән тыш хәлләр министрлык хезмәткәрләре Кама елгасында әти белән улны коткарды. 112 номерына 1980 елгы ират ярдәм сорап шалтырата. Ул туңудан 2009 елгы улының аяклары сизмәвен, үзенең өшеп куллары зәңгәрләнүен хәбәр итә. Шәһәрдәшләр елга ярыннан 1 километр ераклыкта балыкта була. Урынга кичекмәстән коткаручылар, участок инспекторы һәм медицина хезмәткәрләре чыга. Беренче ярдәм күрсәткәннән соң ата белән улны хастаханәләргә озаталар. Коткаручылардан алынган мәгълүматкә караганда, әти кеше солмыш була. У них обувь была вся мокрая. Ну, результат это того, что мужчина был нетрезвый, то есть он не рассчитал, что под толщей снега именно идет вода. Их эвакуировали на снегоходе до ближайшей лыжной базы прокатной, и там уже передали бригаде скорой помощи. Бүтін дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты Россиянең татар аулары Бүтін Россия иҗтимагый оешмасы белән берлектә татар аулары эшкуарларының 8-нче Бүтін Россия җыенын үткәрә. Бу хакта Бүтін дөнья Татар конгрессының матбугат хезмәте хәбәр итә. Чараның программасы дискуссия мәйданчыклары эше, пленар утырышлар, мәдәни программа, шулай ук эшкуарлык эшчәнлеген гамәлгә ашыруда уңышлы тәҗрибә тупланган татар аулларына күчмә чараларны үз эченә ала. Җыенда Россия Федерациясының 40 төбәге, шул исәптән Татарстан Республикасыннан кече бизнес, фермер хуҗалыклары вәкилләре барлыгы 800 кеше катнашыр дип көтелә. Чара 14-16 мартта узачак. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Ортопед 942. Лечение всех видов заболеваний суставов и патологий позвоночника. Детская ортопедия. Плазмолифтинг. Телефон 51 51 20. Подробно об акциях, скидках клиники на сайте ортопед942.ру. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.